Исәмісі Шол ТВ телеканалында яңалыклар вақты. Студияда мен Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Бүгін Шолыда КАМАЗ акционерларының йыллык җыелышы үтте. Анда Татарстан җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Автогигантта алга таба нинди үзгәрешләр көтелә? Җыелышта Лейсан Ханова булып кайтты. Жер асты аша чыгу юлларында капиталь төзекләндерү бара, шәһәрдәшләр ремонт барышынан канәгатьме, Гүзәл Шиһапова ачыклады. Койсы мәктәптә укый яхшы, кайда күрсәткечләр түбән, уку юлына йомгак ясалды. Алар хакында тулырак хәбәрчебез сюжетында. Терезе ярылды, үстен оска хәтле и торкалатып китте. Үткәрелгән ремонт эшләреме әллә аномалия селекме? Терезе ярылуга нәрсә сәбәпче? Хәбәрчебез белеште. Яшьләр көнне зур әзерлек бара, яр буе майданында Айгөл Юнусова да булып кайтты. КАМАЗда 2 айдан хезмәт хакларын арттырырга җыйналар. Акча сентябрьдә 2,5% индексацияләнәчәк. Менә акционерларга дивидендлар түләмәячәкләр, чөнки чиста табыш юк. КАМАЗда хәл һаман да катлаулы булып кала бирә. Бүген бу хакта Автогигант акционерларының йыллык җыелышында хәбәр иттеләр. Анда Татарстан лидеры Рөстәм Миңнеханов, КАМАЗның директорлар советы рәисе Сергей Чемизов та катнашты. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. КАМАЗ тормышына ике мөһим фактор тәэсир итте. Аның беренчесе производствоны яңарту булса, икенчесе кризис. 2014 елда илдәге автомобиль базарында үсеш 28%-ка кимеде. КАМАЗ өчен бу күрсәткеч бераз яхшырак, 16%. В итоге мы реализовали в России в прошлом году 32,6 тысяч машин. Узган ел без 32 меңнән артык машинаны сатуга чыгардык. Экспорт өлеше 6 меңне тәшкил итә. КАМАЗга каршы чикләүләр кертелмәсә дә, комплектлау җиһазлары һәм технологияләр белән тәэмин итүдә өзеклек булу куркынычы даими булды. Әмма компания менеджменты тырышлыгы белән производство туктатылмады. КАМАЗга федераль ярдәмдә саллы булды. Нәтиҗәдә эшчеләрне вакытлыча эш белән тәэмин итү өчен 9 меңнән артык хезмәт урыны булдырылды. Производствоны яңарту туктамады. Бүгенге катлаулы шартларда автогигант өчен ил базары өстенлекле юнәлеш булып тора. КАМАЗлар оборона һәм коммуналь тармакларда кулланылырга тиеш. Долю КАМАЗа в общем рынке грузовых автомобилей КАМАЗның сәүдә базарында өлешен 46%-ка арттырдык. Бу начар түгел. Кризис вакытында һәр предприятиенең шул исәптән КАМАЗның да Россия базарын яулау мөмкинлеге арта. Моннан тыш КАМАЗ өчен башка өстенлекле юнәлешләр дә бар. Әйтик, ил автопром өчен фәнни тикшерүне үзәк кирәк. Аны исә автогигант базасында ачу мөмкин. В этом вопросе КАМАЗ он впереди всех, и я думаю, что Бу мәсьәләдә КАМАЗ алда тора. Мондый үзәкләрне берничә урында ачуның гел кирәге юк. Автогигант базасында робот йөртүче булдыру мөмкинлеге дә бар. Аны барлык транспорт чараларында да, шул исәптән хәрби техникада да кулланып булачак. Җыелышта акционерларга дивидендлар түләмәү турында да карарга килделәр, чөнки чиста табыш юк. Әмма эшчеләргә хезмәт хакларын сентябрьдә 2,5%-ка индексацияләячәкләр. Лейсан Ханова, Андрей Рачев, Шол ТВ яңалыклар. КАМАЗ акционерлары җыелышына кадәр республика җитәкчесе яңа производство ачуда да катнашты. Яңа линия Пресрам заводында урнашкан. Монда яңа модель КАМАЗлар өчен кабина каркасларын эретеп ябыштырачаклар. 24 кеше эшли, яңа линия һәрбер кабина каркасыннан 120 мең сумга кадәр акчаны яңга калдырырга мөмкинлек бирә. Несмотря на все сложности, которые сегодня происходят, Икътисади вазгыятның шактый катлаулы булуына карамастан, без бүген заманча производство ачылуга шаһит булдык. КАМАЗ ил өчен төп автомобиль производствосы булып кала бирә. 27 июньдә Казанда Теннис академиясе бинасында Бердәм Россия партиясына президентка кандидатлар сайлаучылар белән очраша. Исегезгә төшерәм, 13 майдан алып 5 июньгә кадәр Татарстанның бер юлы 12 җәмәгать оешмасы президент праймерсында катнашуга республика лидеры Рөстәм Миңнехановны яклап чыкты. Праймерста катнашуга тагын 3 кеше тәкъдим ителде. Булар авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов, Федерация советы әгъзасы Сергей Батин һәм Татарстанлыларга яхшы таныш сәясәтче Олег Морозов. Бер җир асты аша чыгу юлын төзекләндерү өчен 5-6 миллион сум акча таләп ителә. Бүгенге көндә шәһәрдә шундый 5 объектта капиталь ремонт бара. Исегезгә төшерәм, федераль акчалар исәбенә быел барлыгы 7 җир асты аша чыгу юлы төзекләндереләчәк. Булар 7-нче мәхәллә, 30-нчы мәхәллә, медицина шәһәрчеге, базар, универсам энергетик мәдәният сарае. Хәбәрчебез эшләренең барышы белән танышты.
Birinçilerden bulup aprel ayında ok mektep tuktалышында жерасты yolun tüzüklendire başladılar. Jevliler korkunçsızlığın kaygırtıp жерасты köşe yolun ölüşlep kine yaptılar. Bugün bir de tüşemler yasalıp bitken işçiler idenlerin hem divarlarını remontlı, baskıçlar hamanda jimerek halde bu şehirdeşlerine burşuğa saldı. В принципе, ремонт был нужен. Remont kirek idi, korangı, korkunç idi tüzüklendirileri eyber, ama ızak işçiler bütün jirine vatıp bitirdiler. Barısı da jimerek yağmur yağsa, su basa uzak işliler. Bir atnaylık Moskva prospekti boyunca ornaşkan bazar tuktалышындагы жерасты aşağı kişi yolun tüzüklendire başladılar. Bu orunda remontlu şehirdeşler küptenden küttü. Bizden koynar elimte telefonuna da bu hakta zarlanıp yer şaltırattılar. Лестницалары яхшы түгел иде, ватыгы. Ремонт кирәк иде. Здесь было очень неуютно. Biri de motor tügül idi, pişrak, yollar tigiz tügül, remont bitkeç barısı da motor bulur diye ümitlenem. Әлеге demontaj işleri başkarıla, sinalarını buyarga əzirliler, baskıçlarını süteler. Bazarga yürüyüşler küp bulgaç, biri de her vakit kişi teziklendirişler. Biz de taşlanabız. Tuzan ne? Fakat demontaj var. Tuzan küp. Kişiler bizge meşaytlar, biz de kişiye meşaytlarız. Vallahi üstten jiberseler indi. Jerisinden zebra временно. Remont buluğa karamasın, kaybır satışçılar hamada iş orunlarını kaldırırga jayınmay, tuzan içinde kiyim, salım, azık tülük tesatalar. Satışçılar bilen başka жерасты aşağı çıgıyularında anlaşılma uçandıklar buldu, ama muğa karab remontunu kişiktirmeyecekler. Güzel Şihapova, Ayrat Zakirov, Şallı TV, Yangalıklar. Qayсы мәктәптә укый яхшы, кайда күрсәткечләр түбән. Шалыда мәгариф хезмәткәрләре узган уку елына нәтиҗәләр ясады. Мэриядә мәктәп һәм балалар бакчалары җитәкчеләре катнашында зур киңәшмә үтте. Анда алдагы уку елына кагылышлы үзгәрешләр турында да сүз булды. Алар хакында тулырак безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Җәйге яллар алдыннан мәгариф хезмәткәрләре тагын бер тапкыр узган уку елына йомгак ясый. Мактанырлык күрсәткечләр шактый, хәл итәсе проблемалар да аз түгел. Мәктәпләрдә укучылар саны ел саен 800-900-га арта бара. Бу сыйныфларда балалар саны күбәюгә, укучылар үзләре теләгән мәктәпкә укырга керә алмауга, дәресләрне 2 сменада оештыруга китерә. Икенче сменада укучылар саны алдагы елда 5000-га кадәр җитәргә мөмкин. Бигрәк тә рейтингларда югары урында торган мәктәпләрдә бу яктан хәл катлаулы. Әлеге проблеманы хәл итү буенча чаралар күрелә. Будет запрещен прием школьников в высшее перечисленные учреждения. Бу мәктәпләргә башка микрорайоннардан укучылар кабул итү тыелачак. Шулай ук Пушкин исемендәге 78-нче лицейны да үзгәртеп кору көтә. Башлангыч мәктәп укучылары бер бинада, югары сыйныф укучылары башка бинада укыячак. Әлеге лицейдан тыш техникумнарда да реформалар көтелә. Шәһәрдә машина төзелеше, сәүдә һәм сервис хезмәте, төзелеш буенча ресурс үзәкләре төзеләчәк. Алар техникум һәм көллиятләрне берләштереп барлыкка килергә тиеш. Сүз уңаеннан нибары 48% егет һәм кыз 10нчы сыйныфка укырга бара. Укучыларның 52% укуларын нәкъ һөнәри белем бирү йортларында дәвам итәчәк. Наил Мәхдиев мәктәпләрдә профориентация эше яхшы оештырылган булырга тиешлеген билгеләде. Давайте не будем лениться, показывать современные заводы, которые есть в Челнах. Әйдәгез иренмичә балаларыбызга заманча заводларыбызны күрсәтик. Бу безнең көндәш булырлык тармак. Югары технологияле предприятиеләребез бар. Югыйсә кадрларны ничек җәлеп итәрбез? Балалар ата-аналарының кайда эшләве хакында белеп үсәргә тиеш. Мәктәп бакчаларының рейтингы белем бирү дәрәҗәсенә генә түгел, тәрбия һәм тәртипкә дә бәйле. Быел хокук бузып полициядә теркәлгән укучылар саны узган елдагыча 7 бала исерткеч белән агуланган. Шунысы бар, тәртип бузучылар нигездә яхшы гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар. Образовательных учреждений по всем этим фактам. Ата-аналар һәм балалар белән җитди тәрбия эшләре алып барылырга тиеш. Моны сыйныф җитәкчесе җаваплылыгына гына калдыру ярамый. Мәктәп директоры икәнсез, сез учреждениедә иң төп кеше. Киңәшмә ахырында исә аеруча зур уңышларга ирешкән хезмәткәрләрне кутладылар. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Шылы ТВ, Яңалыклар. Бердән дәүләт имтиханнары тәмам мәгариф хезмәткәрләре киңәшмәсендә аның нәтиҗәләрен игълан иттеләр. Математика һәм җәмгыять белеме буенча мәктәпләрдә күрсәткечләр кими. Быел Чаллының 17 мәктәбендә әлеге предметлардан бердән дәүләт имтиханын 100 балга эшләүче юк. Аларның 10-сы профиль юнәлештәге мәктәпләр. Гомумән алганда барлыгы 17 укучы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. Әйдә 76-нчы гимназия укучысы Илья Барабик бер юлы 2 фәннән физика һәм информатикадан 100 бал җыйды. Дөрес, иң югары күрсәткечкә аздан гына ирешә калмаган калучылар да шактый.
973 человека 973 укучы 80-нан алып 99-га кадәр бал җыйды. Бу күрсәткечләр бик яхшы. Бірден дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча мәктәпләрнең рейтингын экранда күрәсез. Яшел зонада шәһәребездә эшләп килүче 16 мәктәп. Бу әлеге белем учакларында бердәм дәүләт имтиханы буенча нәтиҗәләр яхшы дигән сүз. Кызыл зонага исә 15 мәктәп керде. Аларда белем бирү дәрәҗәсен күтәрү сорала. Имтихан нәтиҗәләре куандырырлык түгел. Ә инде 9-нчы һәм 11-нчы сыйныфлар буенча иң түбән нәтиҗәләр 1, 3, 9, 13, 23, 27 һәм 33 мәктәпләрдә. Шолада вузлар саны кими, шушы көннәрдә физкультура институты һәм Түбән Новгородтың лингвистик университеты филиаллары ябыла. Әлеге югары уку йортлары студентлары укуларын алга таба Яр-Чаллы социаль педагогия ресурслар һәм технологиялар институтында дәвам итәчәк. Мирдә яңа төр белгечлектер ачылды. Тагын бер яңалык, яңа елдан вуз Яр-Чаллы педагогия университеты буларак эшли башларга тиеш. Институтта хәзер тиешле документларны көтәләр. Алга таба кыска гына реклама чыгарылышы булачак, ул гадәттәгечә бик тиз узар. Бездән аерылмагыз. Терезе ярылды, үстен оска хәтле и торкалатып китте. Үткәрелгән ремонт эшләреме әллә аномалия селекме? Тәрәзә ярылуга нәрсә сәбәпче? Хәбәрчебез белеште. Яшьләр көнне зур әзерлек бара, яр буе мәйданында Айгөл Юнусова да булып кайтты. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 29 июня по 5 июля. ДК «КамАЗ». Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан ае белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан ае мөбарәк булсын. В субботу, 27 июня, открытое первенство города по парковому вейкборду. Приглашаем челнинцев и гостей города на центральную набережную напротив 12-го комплекса. В 10 часов регистрация участников, в 14:00 начало соревнования. Информационный партнер телеканал «Пятница Челны», категория 6+. Генеральный спонсор ООО «Фабрика мороженого Славица». Партнер мероприятия инвестиционная компания «Подъем», ООО «Подъем Плюс». Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Сычалы ТВ каналын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Шәһәрнең югары суды Криворучканың сактан азат итүләрен сорап мөрәҗәгать итүен кире какты. Уен автоматлары эше буенча гаепләнүче 35 яшьлек эшмәкәр Ират кеше үлеменә китергән аварияда сәбәпче. Исегезгә төшерәм, фаҗига 9 июнь көнне Шулман проспекты һәм Королев урамы киселешендә була. Авария нәтиҗәсендә 14 маркалы ВАЗ машинасы пассажиры һәлак була. БМВ автомобиле хуҗасы Криворучка һәлакәт урыннан качып китә. Тикшерү аның машина белән исер хәлдә идарә иткәнендә ачыклады.
Бүгін Йоршалы шәһәр судында Рафис Кашаповқа қарата біріншілі отырыш болды. Бүтін татар иштимагый үзәгенең шәһәр бүлеге җитәкчесе милләтләр арасында низак уятуга һәм интернет челтәрендә сепаратизмга өндәүдә гаепләнә. Утырыш ябык ишекләр артында үтте. Киләсе суд утырышы 3 июльгә билгеләнде. Рафис Кашаповка арест 26 августка кадәр озынайтылды. Жылылық турбаларын алыштырганнан соң 2 фатирда тәрәзәләр ярыла башлаган. 29-09 йортында зыян күрүчеләр безнең кайнар элемтәгә шалтыратты. Барысында да коммуналчылар гаепле дип бирде яшәүчеләр, әмма соңгылары үз чиратында үзләрен аклый. Проблемага хәбәрчебез ачыклык кертергә тырышты. Терезе ярылды, üstün оска хәтле и торкалатып китте. Тәнзилә Сөләйманова тәрәзә ярылуда төзекләндерүчеләр гаепледи. Күптән түгел 29-20 йортында жылыту торбаларын алмаштыралар. Шәһәрдәшебез белдерүенчә, ремонт барышында диварлар ярыла башлаган. 27 майда кухняда тәрәзә ярылды. Һәм шул көнне күрше подъездда да 2 тәрәзә ярылды кухняда. Һәм 1 июньдә безнең күрше бүлмәдә, спальняда тагын бер тәрәзә ярылды. Мин обращаться иттем ЖЭКларга, мэрияга, но бер нинди миңа решениены әйтмәделәр. Инженер зарланучылар сөйләү буенча акт төзи, әмма үзен гаепле дип санамый. Торак эксплуатация участогында хәлнең асылына төшенергә дә җыенмыйлар. Директоры тәрәзәләр аномаль эсселектән ярыла дип ышандыра. Возможно ли, что это могло случиться? Тәрәзәләр торбалар алмаштырганга күрә ярыла алмый. Мондый аңлатмаларны идарә итү оешмасының капиталь төзекләндерү бүлеге бирергә тиеш. Челны строй ремонт идарә итү оешмасында бу проблема хакында беренче тапкыр ишетәләр, аңлатма бирмәделәр, әмма хәлгә ачыклык кертербез дип ышандырдылар. Тәнзилә Сөләйманова үз чиратында экспертиза үткәреп китерелгән чыгымнарны каплауларын тели. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хәсәнова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Бүген Рамазан айының 9-нчы көне күргән гадәт буларак шәһәрнең барлык мәчетләрендә көн саен авыз ачу ашлары үткәрелә. Бүген башкалабызда республика күләм ифтар уза тантанада Татарстанда ул менә инде 3нче ел оештырыла. Авыз ачу Казан Арена стадионында булачак. Республика ифтарына дин әһелләре, җәмәгать эшлеклеләре, Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кунаклар, физик мөмкинлекләре шикелле кешеләр, ятим балалар барлыгы 5000-нән артык кеше киләчәк дип көтелә. Барлык шәһәрдәшләрне исә бүген Хәләл Үзәк кибете янында мәйданда көтеп калалар. Ул 2709А адресы буенча урнашкан, бирдә авыз ачу оештырылачак. Ул дөньядагы барлык ханым туташларны гүзәл итеп күрергә тели. Яшь дизайнер Римма Аллямова Чаллыда үз коллекциясын тәкъдим итте. Римма үзенчәлекле озын итәкле күлмәкләр иҗат итә. Нәкъ менә озын күлмәкләр хатын-кызның энергиясын саклый, серле нәзакәтле булырга ярдәм итә ди ул. Оның коллекциясы бүтін Россия буйлап таралган Сибир, Кавказ, хәтта Европадагы Румыния. Татарстанда Римма Аллямова бик еш була. Башкала ханым туташларына аның күлмәкләре яхшы таныш, көтеп алынган кибет Чаллыда да ачылды. Мин элек тә Римма Аллямованың күлмәкләрен интернетта караган идем, ләкин аларны үземә киеп алырга теләгән идем. И бу кибет ачылу бик әйбәт. Күлмәкләремне үземдә яратып киям ди Римма. Тукмаларны махсус Төркия, Италиядан кайтарта. Дизайнер үзе һәм рәссамнар кызыклы табышлар белән озын күлмәкләргә үзенчәлекле төс бирә. Әгәр элек Римма мөселман хатын-кызлар юнәлешендә генә эшләсә, базарда озын күлмәкләргә ихтыяҗ барлыгына инанганнан соң максатын үзгәртә. Барча хатын-кызларны озын күлмәкләргә киендерергә кирәк. Без инде яңа мода кертәбез. Без кызларны яңа тарафтан күрсәтмәк телибез. Без үзебезнең матур күлмәкләребез аша кызларны элекке модага кире кайтарабыз. Әлеге мода яшь эшмәкәрләрне дә җәлеп итә. Римма Аллямованың франчайзинг шилтәре зур үсеш алган. Мисал өчен шәһәрдәшебез Диана Набиева франшиза сатып алып Чаллыда үз кибетен ачып җибәрде. Ул палитра сәүдә үзәгендә урнашкан. Франшиза алыр өчен экраннарда күрсәтелгән телефон номерларына шылтыратырга мөмкин. Фәридә Сабирҗанова, Айрат Закиров, Чаллы телеканалы, яңалыклар. Чираттагы мәгълүматыбыз ураза тотучылар игътибарына иртәгә сәхәр ашы 0:47 тәмам булырга тиеш, авыз ачу исә 20:19. Тоткан уразаларыгыз кабылардан булсын.
Иртәгә шәһәрдә яшьләр көне, аны оештыруда 300-дән артык кеше катнаша. Быел ул гадәттәгечә яр буенда оештырыла, бирдә төрле мәдәни һәм спорт чаралары уза, мактыргыч концерт программасы да каралган. Хәзер яр буенда соңгы әзерлек эшләре башкарыла. Алар белән Айгөл Юнусова танышты. Яр буенда инде берничә көн эш кайный, кемдер баскычка басып, элемнәр илә, кемдер территорияны чүп-чардан арындыра. Сәхнә янына эшчеләр коймалар тезә. Тиздән сәхнәгә музыкаль җиһаз һәм ут җайланмалары куелачак. Мы вас будем принимать в 3 часа. То есть в 3 часа вы должны быть 100% готовности уже. Яшьләр көнне бер тәүлек кенә вакыт калып бара, бәйрәмгә эшмәкәрләр дә әзерләнә. Сәүдә нукталары саны 160-тан артык булачак. Аларга катгый таләпләр куела, бу янгын куркынычсызлыгын, санитар шартларны үтәү. На данном мероприятии Бәйрәмдә алкоголь эчемлекләр белән сәүдә итү катгый тыела. Алар исемлегенә сырада керә. Бу тәҗрибә инде күп еллар кулланыла. Яр буенда спиртлы эчемлекләр сатучы булмаячак. Яшьләр көне программасы бик кызыклы булачак дип вәгъдә итә оештыручылар. Быел бәйрәмдә төрле фестивальләр һәм мавыктыргыч ярышлар көтелә. Беренче тапкыр рок башкаручылар чыгыш ясаячак. Мы давно планировали. Без күптән шәһәр дәрәҗәсендә чыгыш ясарга теләгән идек. Яшьләр бәйрәме моның өчен менә дигән мөмкинлек. Чаллы Алабуга командалары үз сәләтен күрсәтә. Бик шәп булачак. Яшьләр көнендә Чаллы ТВ телерадио компаниясенең Пятница каналында катнаша. Су спорты вейкборд буенча чемпионат оештыра. Барлык шәһәрдәшләрне дә иртәге булачак чарага чакырып калабыз. Ул Үзәк пляж мәйданында көндезге сәгать 2дә булачак. Монда ачык чемпионат үтәчәк вейкборд буенча. Бик кызыклы булачак дип вәгъдә итәбез. Гаиләләр белән килегез, бүләкләр дә булачак. Бәйрәм программасы иртәгә кичке сәгать 5тә башланачак. Шул сәбәпле кичке сәгать 4тән 11гә кадәр Раскольников урамының Халыклар дуслыгы проспектыннан алып, Хәсән Туфан проспектына кадәр участогында автомобильләр хәрәкәте шикләнәчәк. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар. Күңел радиосы алып баручылары шәһәр артистлары белән бергә җырга моңга булган сәләтләрен күрсәтте. ТНВ каналының җырлык әле тапшыруында катнашты. Исегезгә төшерәбез. Күптән түгел Нәҗип Бәрдетдинов Чаллыга килеп күңел алып баручыларын проектта катнашу өчен сайлап алды. Тапшыру инде иртәгә үк эфирга чыгачак. Без инде ТНВ каналында бу атнада, бу шимбә көне 20 сәгать 30 минутта җырлык әле тапшыруында катнашабыз. Үзебезнең яраткан дусларыбыз, үзебезнең җырчыларыбыз белән үзебез дә матур итеп җырлыйбыз. Безнең белән бергә булыгыз, шушы тапшыруында карагыз. Безнең яңалыкларны сез tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай көн дәвамында эш көннәрендә әлбәттә 10-да, 12-дә, 14-тә һәм 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Менә республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм гадәттәгечә көн дәвамында җитәрлек кәеф бүләк итә. Эш атнасы менә шундый яңалыклар алып килде. Мин сезнең белән саубуллашам. Алда безне яллар көтә, рәхәтләнеп, ял итегез, көч җыегыз. Дүшәмбе, бирдә гадәттәгечә очрашырбыз. Исән-имин буласыз.